тапшыруны дәвам итеп, экраннар алдына Иске Кулатка бистәсендә туып үскән батыр егет Аксянов Рамис Иршат улын чакырып алам. Бүген ул үзенең иң дәртле, яшьлек ялкынында дөрләп торган 25 яшьлек матур юбилеен каршылый. Аңа бәйрәм иртәсе оештырып, якыннары матур котлау хатлары язган. Шуны укып китәсем килә. Беренчеләрдән булып, әнисе Гөлсинә Равильевна, әтисе Рамил Джиганшич иң изге теләкләрен юллыйлар. Кулыма нәни кояшымны беренче тапкыр алган мәлем һаманда 10 минут элек булган сыман шикелле ук нык истә. Миңа бары 19 яшь иде ул чакта. Ульяновск шәһәренең кичке сәгать 8:09-10 минутта йөрәгем дәртле килеш тибеп, тәүге җимешемне күрдем. Үзем дә әле бала гына булсам да, күкрәгемә татлы алмамны кыскан бәхетле мизгелемне күз яшьләре аркылы искә алам. Шул дәвердән 25 ел вакыт узып киткән. Әлеге вакыт эчендә төрле сулар акты. Балам башлап мәктәпне, аннары Иске Кулатка механика технология техникумын тәмамлап, кулына автомеханик, газосварщик дипломын алды. Бүгенге көндә инде ул үз алдына яшәп, Мәскәү шәһәрендә хезмәт итә. Рамисыбыз җитди, акыллы, таләпчән, куйган максатларына ирешүчән, әти-әнисе өчен мәрхәмәтле, михрибанлы балабыз. Алда да күзләребез тимәсен кадерлебез. Раббым, синең барыр юлыңдан ачар кешеләр очрамасын. Киләчәктә тиң ярыңны табып, яратып һәм яратылып яшәргә язсын. Без сине нык яратабыз, кадерлебез. Бәхетемә туган газиз балам, иң кадерле улым, Рамисым. Бүген матур гомер бәйрәмендә теләп китәр идем барысын. Син тугаштан сөеп кулга алдым. Бәхет юрап үптем битеңнән. Бүген менә тулы ир-ат инде, кышып китим әйдә иңеңнән. Булырсың дип миңа таянышым, сизгән сыман булды күңелем. Шул чагымда шатлыгымнан тулды ярсып типкән ана йөрәгем. Рәхмәт, балам, ышанычларымны акладың син гомер юлыңда. Теләкләрне чынга ашыра алдың, үсеп җиткәч иркә кулымда. Туган көнгә иң зур бүләк котлауларның бәйрәме. Җыр җырлатык, бүген безнең Рамисыбыз бәйрәме. Кадерле Рамис Иршатович, юбилеегыз мубарәк булсын. Әти-әниегез махсус сезгә дип бүләккә җыр да сайлаганнар. Аны бергәләп тыңлыйк әле. Ике зур бәхетем, йөрәгемнең алар тибеше. Язмышымның миңа зур бүләге, тормышымның татлы җимеше. Балаларым, минем узган гомер, балаларым, минем киләчәк, бәхетләрен генә бирсен улым. Гел бәхетле булсын күрәчәк, балаларым. Бәхетләрен генә бирсен улым, гел яктыдан булсын күрәчәк. Үз тиңнәрен табып тигезлектә, матур гомер юлын узсыннар. Карт көнемдә минем күз нурларым, ышанычлы терәк булсыннар. Балаларым, минем узган гомер, балаларым, минем киләчәк, бәхетләрен генә бирсен улым, гел яктыдан булсын күрәчәк. Балаларым, минем узган гомер, балаларым,
Yüreğimnin alar tibişi Yazmışımның mingə zor bölegi Turmuşumның tatlı жимеши Балаларым, минем узган гомер Балаларым, минем киләчәк Бәхетләрен генә бирче Аллам Гел яктыдан булсын күрәчәк Балаларым, минем узган гомер Балаларым, минем киләчәк Бәхетләрен генә бирсен Аллам Гел яктыдан булсын күрәчәк Бәхетләрен генә бирсен Аллам Гел яктыдан булсын күрәчәк Гел яктыдан булсын күрәчәк Аксянов Рамис Иршат улын 25 яшьлек матур юбилее белән чын күңелдән аерым сәлам итеп энесе Ленар да котлый. Күктә йолдызлар күп, якты янганы бик сирәк. Иңне иңгә терәп яшәр өчен, абыем, син миңа нык кирәк. Абыем, бүген 27-се. Бу сан икебез өчен дә бик кадерле. Беребез кышынгы, икенчебез эссе җәйге 27-нче санда туыбыз. Арабыз 11 ел да 6 ай. Икебез ике төрле булсак та, беребез кыш, икенчебез җәй дисәң дә без бик кадерле һәм бик якын кешеләр бер-беребез өчен. Беренчедән, әниемә рәхмәт синең өчен. Син миңа кечкенәдән үк бар яктан да үрнәк булдың. Бүген дә син еракларга киткәч, мин нык сагынып көтәм. Бала чакта ул ике малай сыешмаган вакытларда булгандыр. Хәзер дә ул кайсы вакытта карашларыбыз туры килми, әмма без барыбер иң якын кешеләр буларак бер-беребезне аңлап, кадерләп яшәргә тырышабыз. Әзәкай, сиңа 25. Минем бияклектән ул бик күп инде сыман тоела. Әмма бу яшьлекнең гүзәл мәле диләр. Сиңа чын күңелдән мин эшеңдә уңышлар телим. Барасы юлларың авырлыкларсыз, гел бәхет шатлыкка күмелгән булсын. Гомердә дә әниебезнең сөеп үстергән иң җылы сүзен, бер-берегезне саклагыз, бар бәладән яклагыз дигәнне онытмыйк. Мин сине ирләрчә яратып хөрмәт итәм, абыем. Һәр эшне кыеп куясың, синең алтын кулларың. Кай җирләрдә йөрисәң дә уңсын синең юлларың. Күңелеңнең бакчасында гөлләрең чәчәк атсын. Күрсәткән яхшылыкларың изгелек булып кайтсын. Уңганнарны Ходай күрә, җан биргәнгә юн бирә. Барлыкның кадерен белеп яшик, абыем, бергә. Туган көнең белән котлап, чын күңелдән теләкләрнең телим, иң изгесен. Булган сәламәтлек сине ташламасын. Барыр юлың гөлгә күмелсен. Гомер юлың чәчкә үреп, ак бәхеттә сөендереп, сөеп куандырсын. Аллаһ биргән тормыш якты булып янсын, яшәү дәрте биреп яндырсын. Мин бәхетле диеп яшәү язсын сиңа, язмышыңа бул син рәхмәтле. Кояш нурын үз күзләрең белән күреп, җиргә басып йөреп бәхетле. Кадерле Рамис, энегез Ленар дөрестән дә бар эштә сездән үрнәк алып яши һәм шиксез сезнең белән горурлана. Бүләк итеп бәйрәмегезгә ул да җыр сайлаган, аны тыңларга чакырам. Шақтан бірге ойнап өстік, біз бит бір қан, біз бір туған. Еласаң еңін қуя, еғылсаң қолын суза, байғыда балдырмас бір қойшар. Ялғыз түгел, абыйым бар дейіп, әнейім гіл әйтіп тұра. Иңнәріңе құлым қойып, иңнәріңе құлым қойып, көрішулер өзін ейтіра. Иңнәріңе құлым қойып, иңнәріңе құлым қойып, көрішулер өзін
өзіне тұра. Матур яшейбіз біз бұл дүнияда, ышанышлы дуслар да була. Ләкин була дусның да түрлесі, серің шишіп булмый барсына. Ялгыз түгел абыйым бар дие, әнейім гүләйтеп тұра. Иңнәріңә құлым қойып, иңнәріңә құлым қойып, күрішулер өзіне тұра. Иңнәріңә құлым қойып, иңнәріңә құлым қойып, күрішулер өзіне тұра. Deyeb ғырурланса, көңілләргә рәхәт йөгерә. Қайғыларны уртаклашып, уңышларға гел куанып, абыйым шулай яшигән бергә. Ялгыз түгел абыйым бар дие, әнием гүләйтеп тора. Иңнәреңә кулым куеп, иңнәреңә кулым куеп, күрешүләр өзіне тұра. Ялгыз түгел абыйым бар дие, әнием гүләйтеп тұра. Иңнәреңә кулым куеп, иңнәреңә кулым куеп, күрешүләр өзіне тұра. Иңнәреңә кулым куеп, иңнәреңә кулым куеп, күрешүләр өзіне тұра. Күрешүләр өзіне тұра. Абый дие өзіне тұра. Егерме 25 яшь иң дәртле гомер мизгеле. Шундый күркәм гомер тантанасын каршылаган Рамис Иршат улы Аксяновка җылы котлауларын әбисе Румия Юнусовна, абысы Рәшит Алимҗанович та ирештерәләр. Үземнең кызлар үстергәч, малай оныклар татуны олы бәхеттән санадым. Гөлсинә кызым Рамисны алып кайткач та бик шатландым. Татлы алмам үз кулымда үсте дисәм, ялгышмам. Бүген дә ул әбием дип сөеп эндәшә. Еракларда эшләсә дә иң беренчеләрдән булып кайткач миңа килә. Әбисенең хәлләрен белешеп, садакаларын, күчтәнәчләрен кертә. Балам, бүген туган көнеңдә мин үз алдыма япь-яшь шын ир ат күрәм. Синең күзләреңдә үз-үзеңә ышаныч укыйм мин. Шунысы шатландыра бигрәк тә. Мин синең белән нык горурланам, балакаем. Синең һәр чак бәхетле булуыңны телим. Хәзер синең янәшәңдә бары иң якын кешеләрең генә. Алар һәммәсе дә синең тормышыңны бәхет һәм елмаю белән тулыландырсыннар. Әлбәттә, сиңа яратып эшләгән һәм җитәрлек мал китергән эш табуыңны да телибез, улым. Безгә, якыннарыңа карата вакытың күбрәк булып калсын иде, һәм син ешрак кунакка килеп китеп безне куандырып тор. Бар эшләреңдә тик уңышлар әйдәп барсын. Өстәвенә, балам, без сиңа нык исәнлек тә телибез. Чөнки саулык ул иң зур байлык диләр. Таянырдай батыр улым 25 яшен каршылый. Ул мине бар җил давылдан, кайгылардан ышыклый. Кай арада үсеп җитеп, булдың икән тулы ират. Кайтыр идем узганнарга, бала чагыңа кабат. Иңнәреңнән кышып алып, килә сөеп аласы. Итәгемә назлап сине бер тапкыр утыртасы. Балам минем, аныккаем, котлым юбилей белән. Абыең да бит кушыла сөеп әбиең белән. Барыбызның ышанычы, горурлыгы син улым. Гомер буе калсаң иде балакаем уң кулым. Кадерле Рамис, бәхетең синең дөрестән дә алда тагы да күбрәк булсын. Дәрт сүнмәсен, шатлык кояшы көннән-көн ныграк яктыртсын.
Жил давылдан, бар бураннан, сақла баламны Аллам. Имен еллар берші аңа, мен де дұғамнан қалмам. Соғышларға, қайғыларға, салма сен мені балам. Ауыр шақта янарыға, қош болып ұшып барам. Соғышларға, қайғыларға, салма сен мені балам. Ауыр шақта янарыға, қош болып ұшып барам. Бәхетле бол, балақайым, болма тек йөрәк ярам. Юлға шықсаң, сиңа балам, ак юллар теләп қалам. Соғышларға, қайғыларға, салма сен мені балам. Ауыр шақта янарыға, қош болып ұшып барам. Сау сәләмәт болып яша, қабыл болсын әр дұғам. Салма утларға мені балам, бұлайда кием янам. Соғышларға, қайғыларға, салма сен мені балам. Ауыр шақта янарыға, қош болып ұшып барам. Соғышларға, қайғыларға, салма сен мені балам. Ауыр шақта янарыға, қош болып ұшып барам. Ауыр шақта янарыға, қош болып ұшып барам. Ауыр шақта